шаян жырлар, шуточные песни. В 20-30 Узган ғасырның 20-ші, 30-ші, 40-ші елларында татарларның яшәү рәвеше үзгәрә. татар. Так, после революции Революциядан соң яшьләр орышырлар дип курыкмыйча, шатланып җырлый алсын өчен яңа шартлар барлыкка килә. ходить и радоваться, и петь. Чөнки моңа кадәр егет-кызларның бергәләп урамнарда җырлап йөрүләре татар халкында тыелган була. Тут рождаются, Бу вакытларда халык арасында шаян, күңелле җырлар туа. их называют, Аларны такмак дип тә атыйлар. их исполняли во Бу җырларны яшьләр эштән соң ял иткәндә, авыл шәһәрләрдә, клубларда яки урамнарда кичке бию вакытларында башкарганнар. Өммі Гүлсім. Өммі Гөлсем, шаян татар халык җыры. Песни Бу җыр Икенче Бөтендөнья сугышы вакытында барлыкка килгән. с большой Аны зур популярлык белән Гөлсем Сөләйманова башкарган һәм ансамбль репертуарында бүгенге көндә дә яңгырап тора. Сегодня мы Бүген без сезнең белән бу җырның көен истә калдырырбыз һәм сүзләрен өйрәнербез. Ә хәзер җырның ничек яңгыраганын тыңлыйк. Şulpanı kalkalı dağada, kan gülsümünü uyada, kanla tırı bizden gülsümü bayurağını uyanata. Kanla tırı bizden gülsümü bayurağını uyanata. Baseli bögülsün, gidenler bögülsün, bassuğunda zurbağıtның şapkaları görünsün. Baseli bögülsün, gidenler bögülsün, bassuğunda zurbağıtның şapkaları görünsün. Gülsüm şuqta, gülsüm utta, yigit көңілін яндыра, бик шулай сөйгенінде ішті хайраны қалдыра. Бик шулай сөйгенінде ішті хайраны қалдыра. Bögülsün, bassuğunda zurbağıtның şapkaları görünsün. Baseli bögülsün, gidenler bögülsün, bassuğunda zurbağıtның şapkaları görünsün. Baseli bögülsün, gidenler bögülsün, bassuğunda zurbağıtның şapkaları görünsün. послушаем. Җырның тәрҗемәсен тыңлыйк. Өммі Гүлсім. Утренняя звезда восходит, алая заря встает. Заря будет Гульсум. Гульсум с зарей идет в поле. В руках у нее играет месяц серп. Топни ноженькой, Өммі Гүлсім. Пусть прогнутся половицы. Пусть в танце твоем видны будут искры большого счастья. Гульсум и озорна, Гульсум и жива, как огонь. Огнем любви зажигает сердца джигитов. Нередко она и своего любимого изумляет своим трудом. Топни ноженькой, Өммі Гүлсім, пусть прогнутся половицы. Пусть в танце твоем видны будут искры большого счастья. Послушаем сейчас с вами, как Ә хәзер җырның татарча текстын тыңлыйк. Шулпан қалқа ал таң ата, таң Гүлсімні уята. Таңнан тұрып біздің Гүлсім, ай урағын ойната. Бас әлі Өммі Гүлсім, идәннәре бөгілсін, басуыңда зур бәхетнің шатқылары көрінсін. А сейчас мы попросим Ишеткәнегезчә, бу җыр ике өлештән тора. Беренче өлеше салмак,
как мы Икенче өлеше бию такмак ритмында яңгырый. напев и быстро Ә хәзер без җырчыны салмак ритмда, җырлау манерасында җырның сүзләрен әйтеп бирүен сорыйбыз. звучит текст. Шулпан қалқа ал таң ата, таң гүлсімні уята. Таңнан тұрып біздің гүлсім ай урағын уйната. И вторая половина. Текстның икенче өлеше такмак буларак яңгырый. Зинхар өчен тиз ритмда сүзләрен әйтегезче. Бас әлі үмі гүлсім, идәннәрі бөгілсін, басуыңда зур бәхетнің шатқалары көрінсін. Вот вы сейчас Менә хәзер сез җырчының сузып, бер сулышта озын фразаларны әйтүен ишеттегез. Такмак әйткәндә сулыш шулай ук озын кала. он это Әмма сүзләр бик ачык, җиңел дикция белән әйтелә. остается длинным. Авыз ачылмый да диярлек. Горошенко очень четко проговариваются певцом. С очень Әйдәгез, аккуратной. тагын бер тапкыр такмак ничек яңгыраганын тыңлыйк. Давайте еще раз послушаем, как такмак звучит. Бас әлі үмі гүлсім, идәннәрі бөгілсін, басуыңда зур бәхетнің шатқалары көрінсін. Сейчас мы с вами Хәзер без сезнең белән җырның көйен тыңлап алыйк. Бергәләп җырлыйк. Шулпан қалқа ол таң ата, таң гүлсімні уята. Таңнан тұрып біздің гүлсімі ай урағыны уйната. Таңнан тұрып біздің гүлсімі ай урағыны уйната. Спасибо. Рәхмәт. Сейчас просто Ә хәзер җырның тиз өлеше такмак өлешен тыңлап алыйк. такмак. Вы Сез игътибар иттегезме? Музыкант стаккато, җиңел штрих белән уйный. Тагын бер тапкыр аның ничек уйнаганын тыңлагыз. Без хәтта баянның төймәләре ничек итеп шакылдаганын ишетәбез. Тагын бер тапкыр уйнагызчы. Дайте нам. Сейчас Хәзер барысы бергә ничек яңгыраганын тыңлыйк. Бас әлі үмі гүлсім, идәннәрі бөгілсін, басуында зур бәхетнің шатқалары көрінсін. Бас әлі үмі гүлсім, идәннәрі бөгілсін, басуында зур бәхетнің шатқалары көрінсін. мы с вами уже Без сезнең белән и дүдәме, Өмме Гөлсем җырларын өйрәндек. такие короткие напевы. Бик еш кына беренче өлеше озын, икенче өлеше такмак рәвешендә җырлана торган әсәрләр җыр тезмәләрендә күп урын алып тора. В репертуаре ансамбля тоже есть такой. Безнең ансамбль репертуарында да шундый җырлардан торган "Их дусларым" дип аталган тезмә бар.